Саламатсызбыгыз, безнең кадерле кискәй тамашачыларыбыз. Сәлам, кызлар, малайлар! Һаумыгыз! Бүген без һезгә Байдың Нужаны таныганы дигән башкорт халык әкиятен һөйләп ишеттерәбез. Уңайлырак ултырыгыз, әкият башлана. Бер авылда ярлы крәхтиян яшәгән. Көндәрдән бер көндә алама киемнәрен кигән дә агас китергә киткән бу. Шуннан нимә булган? Азрак эшләгәс, буның янына пар ат йиккән бай килеп туктаган. Ни хәл? Яхшы гына. Ниндәй көс менән булай агас кисәң? Нужа кистерә, бай агай. Нужа? Кайда ул? Бунда булһа күрһәт әле ничек була икән ул? Мөмкин. Ана калкы урында елгә һелкенеп бер агас тора бит. Әйе, тора шул. Ана шул нужа була инде. Әйдә, һин уны безгә күрһәт әле. Була ул. Китәләр булар. Калкы урынга барып еткәс, бай аттарды туктаттыра ла, хезмәтчесе менән Нужаны якынданрак карарга китә. Бай кире килһә, йөк бар. Пар ат менән крәстиян юк ди. Ике агастан сана рәвешендә бер нәмә әтмәлләп алып, йөкте шуга һалып, бай тәртәгә егелеп, хезмәтчесе арттан этеп, кайтып китәләр булар. Шулай ыдаланып кайтып килгәндә, буларга каршы теге крәстиян осрай. Ул икенче кием киеп сыккан була. Байдың йөкте нисек этләнеп тартканын карап тора ла. Кара әле, бай. Ниндәй көс менән бу йөкте тартаһың? Уны мин тартмас идем дә. Нужа тарттыра шул. Эх, бай агай, нужа шулай була шул. Бына шулай. Ошының менән безнең әкиятебез тамам. Һау булыгыз, балалар. Тыныс йоҡо!